Бәйрәм концертына килүчеләр арасында тыл ветераннары, армия сафларында уңышлы, исән-имин хезмәт итеп кайткан көчле затлар, киләчәктә ватан алдында бурычларын үтәячәк яшьләр дә бар иде. Алып баручылар ватанны саклау һәркемнең изге бурычы булганы турында сөйләделәр. Бәйрәм программасы җырлар, биюләр белән үрелеп барды. Айгөл Гәрәева икенче алып баручы егет Илнар Көлмәметовка илебез сагында торучы кыю, курку белмәс егетләр булырга тиешлеген аңлатты. Патриотик рухта күңелле, һәр тамашачыга якын, мавыктыргыч программа һәркемнең күңеленә хуш килде. Кайтып килем мәктәптән, шуклыгым кая киткән, әллә икеле алдыңмы, дип тәпшенә әнием. Дәресләрен карамыйсың, гөлүем, ди әбием. Дәрескә соң калмадым, икеле дә алмадым, ялгыш тәрәзә ваттым, туп сикертеп уйнадым. Апа, кайткач әтиңә сөйлә дидем. Исәнмесез, менә бүген ватанны саклаучылар көне. Сез ничек уйлыйсыз? Армия хезмәте ир-егетләргә кирәкме? Армия хезмәте ир-егетләргә кирәк. Алар служить итсәләр, алар нимә тың булу, родинаны саклагалы кирәк аларга. Ә сезнең әтиегез, бабаларыгыз кем булса да армияда булганмы? Булган әтием, бабаларым уже үлгән. Алар армияда булган. Папам тоже армияда, Германияда булган. Камил, бүген ватанны саклаучылар көне. Син ничек уйлыйсың? Ир-егетләр өчен армия хезмәте кирәкме? Кирәк. Нәрсәгә кирәк? Зур булырга кирәк. Военный булырга кирәк. Солдат. Ә синең әтиең, бабаң армияда булганнармы? Әтие булган. Ой, бабай булган. Ә син үсеп җиткәч армияга барырга җыенасыңмы? Җыенам. Ә кем булырга җыенасың? Летчикмы, морской пехотадамы, кая барырга җыенасың? Морской пехот. Афәрин. Ир-егетләргә нинди теләкләр теләр идең бүген? Озын гомер булырга, тырышырга, зур булырга, тырышырга. Бүген ватанны саклаучылар көне. Мин әйтегез, сезнең өчен бу бәйрәм нәрсәне аңлата? Ватаннар саклаучы көнен мин бик яратам. Безнең әтидә хезмәт иткән, абыйларым да хезмәт иткән, иптәшем хезмәт итәргә бик теләгән. Сәламәтлек аркасында аны ватанны саклаучы рәтләренә алмаганнар. Шуңа күрә мин ул көнне бик яратам. Ирләрем өчен өстәлләр әзерләдем, үзебезчә кунак булабыз. Һәр хәлдә ирләр өчен ул зур бәйрәм. Ә сез менә улыгызны армияга җибәрер идегезме? Әлбәттә, без ул турыда сөйләшәбез иде. Армия хезмәтенә барырга дип исәп бар, Алла бирсә, Алла бирсә. Сезнең дә теләге бар. Үзенең дә теләге бар, Алла бирсә, үзгәрмәс дип уйлыйм киләчәктә. Ә ир-егетләргә нинди теләкләр теләр идегез? Иң элек тазалык, саулык, дөньяларда тынычлык, гаилә бәхете, эшләрендә уңышлар. Тагын нәрсә дип әйтим инде? Иң изге теләкләр аларга. Бәйрәм көнне яу кырларында һәлак булганнарны искә алдылар. Бүгенге көндә армия сафларында хезмәт итүче, илебез тынычлыгын саклаучы якташларыбызга теләкләрен юлладылар. Аларның әти-әниләрен ватанны саклаучылар көне белән кутладылар.